Эфирді яңлықтар хезмәте дәвам итә. Студияла Әлфия Хәмитова. Бүгінгі төп темалар хакында кыскасы. Бөтә дөнья башкортлары курултайында делегаттар тагыла яңа бурыстар, анык максаттар менән таралышты. Башкорт халкына хезмәт итәйек. Урал аръягы агросәнәгать колледжы үзенең 40 еллык юбилеен билдәләнә. Бик шатланып кайттым сакыруларына. Авыл биләмәләрендә үткән Кодрәтле һүз фестивален темәстәр тамамланы. Шундай олы өмет баглагандар өчен нык зур рәхмәт әйткем килә. Ә хәзер ошо һәм башка яңалыктар хакында кыскасы. Баш калабыз Өфөлә 4-нче Бөтә дөнья башкортлары курултайы үтте. Зур йыйында республиканан, Рәсәй төбәкләреннән һәм чит илләрдән 500ләп милләттәшебез катнашты. Сара халыктар арасындагы дуслыкты ныгытуга юнәлтелгән. Бу башкортларның 4-нче йыйыны. 3-нче Бөтә дөнья башкортлары курултайы бынан 5 ел элек узгарылгайны. Ултырышта эшкуарлыкты, туризмды, мәгарифте, мәдәниятте, башкорт телендә киң мәгълүмат сараларын үстерү, башкорт гаиләһенең традицияларын хаклап алып калу кебек мәсьәләләр каралды. Бөтә делегаттарга ла 4-нче Бөтә дөнья башкортлары курултайының резолюция проекты таратылды. Йомгаклау документында курултайның башкарма комитетына, республика дәүләт йыелышы курултайга, дәүләт власы һәм урындагы үзидара органнарына анык тәкъдимнәр урын алган. Зур йыйында Баймак районыннан 12 делегат катнашып кайтты. Ул бәхет мен гомеремә тейде дип әйтергә була һәм мин шуның менән горурланам. Ысыннан да толкынландыргы, шул тиклем минуттар кисердек. Бөтә дөньянан 28 илдән, Россиянең 28 бөтә субъектлардан килгән башкортларның ардаклы улдары һәм кызлары шундай бердәмлек тойгылары менән күтәренке кайф менән ошо форумда катнашты. Мин теләрнем киләсәккә һәр беребезгә шундай форумнарда катнашырга һәм үзебезнең эшебез менән, яшәүебез менән үзебезнең халкыбызга хезмәт итәргә. Румил Аднабаевтың шундай бер сүзе әйтте. Yeğenlerimiz нинди телдә һөйләшә, димәк, ошо гаиләләге кешеләр шул халыкка хезмәт итә дип. Безнең yeğenlerimiz башкортча һөйләшен һәм без башкорт халкына хезмәт итәйек. Көньяк Көнсыгыш төбәге өсөн генә түгел, бар республикага урта белемле авыл хуҗалыгы белгечләрен әзерләгән Урал аръягы агросәнәгать колледжы үзенең 40 еллык юбилеен каршы алды. Очрашу сарайында элекке училищела укытып кеткән ветеран укучылар һәм бүгенге көн студентлары катнашты. 1975 елда 29-нчы һөнәрчелек училищеһы булып асылган уку йорты ошо дәвр исендә 6 тапкыр үз исемен үзгәртте. Бүген ул Баймак, Әбйәлил, Бөрьян райондары студентларын берләштергән Урал аръягы агросәнәгать колледжы. Исемен үзгәртһә лә, исемен үз бурыстарын үзгәртмәне. Әлегәсә уку йортының төп юнәлеше авыл хуҗалыгын кирәкле белгечләр, хезмәт базарын эшче кадрдар менән тәэмин итү. На сегодняшний день задачи колледжа они являются прежними, это выполнение госзаказа, то есть обучение, набор и обучение и выпуск специалистов для народного хозяйства республики. Кроме этого, конечно, еще вторая у нас основная задача есть – это развитие внебюджетной деятельности. Юбилей сарайы уку йортын тамамлаган элекке студентларның һәм ветеран укытучыларның очрашу урынына әверелде. Вакытында училищены бүгенге көндә алдынгы авыл хуҗалыгы эшчәннәре, үз эшләрен булдырган фермерлар, яуаплы урын биләгән дәүләт эшмәкәрләре тамамлаган. Элек безнең сыпаты булатра көзесе кадр без Баймак район, Иргәтер районнары без обеспечивать торгайны. Но мен уйлайм бу көзесе кадров действительно үзе эшләрне укытты балаларда без. Менә безнең группаның алганда 29 баладан 95% авыл хуҗалыгында эшләнә. Хәзерге хәлдә менә безнең авыл хуҗалыгында механизаторлар итешмәй, тракторист комбайнерлар вообще итешмәй, сварщиклар, токарлар, самый коррект специалистлар. Мен уйлайм, менә безнең бывший сыпатойнар колледж тоже башкарып авыл хуҗалыгына ибәрәләр. Безгә практика ибәргә могут, менә посев, уборка вакытында.
Бик шатланып кайттым сакыруларына. Мин ошо училищеде 84 елда укып беткәйнем. Шул елдан алып мин хәзер 31 ел совхоз Алексеевскийда эшләп йөрим. Үземнең эшем миңа охшай. 40 ел эчендә һөнәрселек училищеһы 7000дән ашу студенты. Ул тракторсы, машинист, йорт хуҗабикәһе, хатусы, ашнаксы кебек эшсе һөнәр ияләрен укытып сыгара. Бүген уку йорты 12 юнәлеш буенча белем бирә. Буның өчен колледжда заман талаптарына җавап биргән матди техник база булдырылган. Училищега корпуста порядок тегидират. Йөгерүрмәдер, тәртип булган дип карап майдың адағынан МТС Зумраль башланык Баймактыкында. Шул бергә шунда практика үттек. Октябрьгә хәтле эшләнек. Охшанам була шул һөнәргә эшләү. Сал эшләнек әйбергә. 2 ай практика үттек. Калган айда эшләнек инде. Комбайн дөрмәк. Колледжның юбилей сарагында уку йортының тәүге директоры, укытучылар сыгыш яһаны, хатирәләре менән уртаклашты. Шулай ук сара барышында профессиональ белем бирү өлкәһендә фидакар хезмәте өчен уку йорты хезмәткәрләренә рәхмәт хаттары тапшырылды. Монда в основном авыл балалары булды. Бөтәһе белем өчен киттеләр. Улар бөтәһе тракторист, һөнәрен уйланырга тырыштылар. Шофер, сельхоз машина. Балалар безнең әрхет булдылар. Көндез укынык, кичләрен эш вакытларында эшләнегем. Коллектив бездә шундай мотор булды. Ел яшьләр булгас, художественный самостоятельно йөрүгендә, үз эшмәкәрләрендә, район башларында. Уку йорты ачылган вакыттагы кебек бүген дә колледж үз актуальлыгын югалтмай, чөнки хезмәт базарында эшсе һөнәрдәр көн кадагында. Югары уку йортын тамамлап та, урындагы колледжда яңынан үз белемен камиллаштыручылар юк түгел. Демәк, уку йортының киләсәге якты һәм өметле. Әлфия Хәмитова, Хәйдәр Көмешбаев, Яңалыктар хезмәте. Әдәбият йылы уңайынан районда игълан ителгән Кодрәтле һүз фестивале тамамланды. Уның башлангысында һәр авыл биләмәһе бер-беренә 2 символик өлге тапшырды. Унда язылган Кодрәтле һүзләр райондың музейында урналасак. Теманың дәвамы артамагы репортажда. Әдәби фестиваль республикага бик күп язучы шагыйрьләр биргән төбәк Күсейдән башланып, райондың рухи мәккәһе булган Тәмәстә тамамланды. Фестивальдың төп символы 2 һөлге ел дәвамында төбәктән сыккан билдәле һәм яшь иҗатчыларның кодрәтле һүзләре белән баетылды. Һәр авыл үз шагыйре, үз язучысы белән горурланды. Абдулхак Игебаев, Атылгужа Баһуманов, Әхмәр Үтәбай һәм башкаларның «Әсәм теле миңә, сәсән теле, дөньяны һүз бидәр, йөрәктән сыккан һүз йөрәккә итһен» дигән шигъри һүзләре ошо символик һөлгегә язылды. Фестиваль барышында әдәбиятка килгән талантлы кешеләрне таптык һәм үзләренең талантларын, үзләренең шу каләмдән тибрәтеп карарга теләүчеләр күбәйде. Китапка игътибар көсәйде. Бик күп китап укыган гаиләләрдә асыкланык, бик күп китап укыган классларда асыкланык һәм мин уйлыйм, быелгы елда буна әдәбият елында үзенең максатына ошо зур фестиваль иреште. Тәмәстәр иһә һөлгегә язу өчен якташтары яшь иҗатчы Илгиз Ишбулатовтың кодрәтле һүзләрен хайланы. Тырышлык бит бәхет аскысы дигән һүзләр әле генә Башкортстан язучылар берлегенә кабул ителгән яшь авторның үзенә лә кагылган кебек. Авылдашларым үзем онытып барган шигыремне, шигырь юлдарымны хәтеремә төшергән икән. Уны мен демәк Аллаһ Тәгаләннән килгән билдә дип кабул итәм. Демәк алда тагыла тырышырга кирәктер дип уйлыйм. Шуны мине хәтеремә төшергәннәр өчен зур рәхмәт әйткем килә. Шундай олы өмет багылганнар өчен нык зур рәхмәт әйткем килә. Телебезнең иң олы байлыгы ул кодрәтле һүзләр ди сараны оештыручылар. Уны халык иҗатында ла, язучы әсәрендә лә, шагыйрь һүзендә лә табырга мөмкин. Һәр милләттең бар булмышы, уның тәрбия кануннары, әхлагы ошо тылсымлы һүзләрдә сагыла. Гөлнур Ишбулатова, Хәйдәр Көмешбаев, Яңалыктар хезмәте. Ошо көндәрдә каланың Үҙәк китапханаһында бөтә Рәсәй Һуҡырҙар йәмғиәтенең ойоштырылыуына 90 йыл тулу айҡанлы сара үтте. Тормошто күңелем менән күрәм исеме аҫтында үткән сарала райондың йәмәғәт ағзалары, шулай уҡ Сибай ҡалаһы, Хәйбулла районы вәкилдәре лә ҡатнашты.
Насар күрүчеләр җәмгыяте мөмкинлекләре сикләнгән җәмгыятьтән аерылып, бунан 9 ел элек оештырыла. Ошо көндән алып бүгенгәсә уны Айһылу Ишбировна итәкләне. Бүген урындагы җәмгыятьтә 100дан ашу кеше исәпләнә. Был хан бары тик рәсми рәвештә. Насар күрүчеләр ханы байтакка күбрәк. Кайсы бер семьяла икешәр күрмәгән кешеләр бар бит инде. Но борсой яшь балаларның күрмәгәннәрне мин уйлаем, уның от того, что компьютеризация уйлаем, потому что көн буе утыралар компьютерда, китап кагалар, укытып ихтияр итмәләр. Хәзерге заманда тома хукур булып туучылар, шулай ук ниндидер сәбәпләр буенча күрү һәләтен югалтучылар ханы арта бара. Производство өлкәһендә лә күзләренә яра алып, был якты дөньяны күрү бәхетеннән мәхрүм булгандар да юк түгел. Әмма нисек кенә булмаһын, бүген улар был кәртәне йырып сыгып тормышка кулайлаша, үз проблемаларын хәл итәргә тырыша. Honga исәпләүләр буенча бөтә дөньяда 161 миллион кеше насар күрүмән яфалана. Шуның 124 миллионы бөтенләй күрмәй. Сибай калаһында тавышлы светофорда күле күрмәй, тавыш менән шундай. Шуннан менә теге магазиннарда ингәндә теге беренче һәм honga баскыстарга теге хары төстән нәмәләр куела башланы. Теге хары төс теге нәйбетендә насар күргән кешеләргә ишара шунда теге ступенька бар икән, тәүге һәм honga ступенькалар. Шулай ук менә магазиннарда ингәндә кешенең күзе тапкырында бар харынан теге түңәрәк не куерган кагыл шул баягы ишек теге үтә күренмә ишектәр теге насар күргән кешеләр капыл күренмәй бит инде. Шул ниләр менә да ступенькаларда буенча инде. Бөтен Россия хукурлар җәмгыятенең юбилеена арналган сарала һәркем үзара якындан аралашты. Насар күрүчеләр өчен мөһим, ә безгә күренмәгән кыенлыктар белән уртаклашты. Очрашу байрамы йыр-моң, бию менән үрелеп барды. Безнең инвалид балалар өчен дә изгелек клубы эшләй. Өлкән яшьтәге инвалидлар өчен дә аерым китапханалар клуб бар. Шулай ук яшьтәр турында да даими хәстәрлек күрәбез. Яшьтәр арасында ла үзен инвалид дип кемһетеп утырмаһын өчен уларны җәмгыятькә сыгару, җәмгыятькә кулайлаштыру һәм ул яшьтәрне ошо Урал аръягында районнарның яшьтәрен үзара таныштыру, хатта кавыштыру мәсьәләсен дә алга куябыз. Җәмгыятьтә халыкка караш үзгәрергә тиеш. Ул эшчелектән килә бит инде. Әлеге баягы замана авыруы эсү, шуның аркылы балалар инвалид булып туалар. Ошондый саралар физик мөмкинлекләре сикләнгәннәр өчен бик мөһим, чөнки тап ошондый очрашулар барышында проблемалар хәл ителә. Икенче яктан иһә улар аралашу, якындан танышу мөмкинлегенә ия. Әлфия Хәмитова, Хәйдәр Көмешбаев, Яңалыктар хезмәте. Һуңгы елдарда вакытлы матбугатка хактар артуы сәбәпле кайһы бер төбәктәрдә басма тиражы һидерлек кәмене. Бүген гәзит-журналларның элекке күләмен һаклау, уның һәрбер йортка язылуды тәэмин итү басма хәбәрчеләре алдында торган мөһим бурычларның береһе. Басмаларга хактарның кыркартуы даими укучыларны өркүтмәне. Хакмарга 2000, Абаймак хәбәрләре гәзитенә 1000 кеше язылган. Был почта гәзит хезмәткәрләренең берлектәге көндәлек авыр хезмәте. Улар бүген басмаларның истәлегенә генә түгел, уны яздыртуга ла аерым вакыт бүлә. Укучыларны ялеп итү өчен Хакмар гәзите үзенчәлекле саралар оештыра. Редакциялар 2 атна һайын төрле призлар уйнатыла. Ел адагында иһә әүдем укучыларны шәп бүләктәр көтә. Безнең Хакмар гәзитенә, Баймасский вестник гәзитенә язылу бик әүдем бара. Үткән ел менән сагыштырганда хандар күпкә югарырак. Әлбәттә, был артыбан шулай дәвам итер дип өметләнәбез, чөнки әле вакыт бар әле. Хәзерге вакытта Хакмар гәзитенә 2000 кеше язылган һәм Баймасский вестник гәзитенә 1000 кеше язылган. Был Россия почтаһы аша. Шулай ук безнең гәзитләрдә редакцияннан килеп алган кешеләр бар, электрон вариант бар газеттің, һәм шулай ук берничә учреждениягә үзебез таратабыз. Матбугат хезмәткәрләре авыл биләмәләрендә лә үз укучылары менән очрашуды ла традициягә алган. Унда басмаларга язылучылар көне үткәрелә. Вакытлы матбугат басмаларын юлдаш иткән кешеләр ташламалар менән кулланып, язылып калырга тырыша. Был иһә укучылар ханын да арттыруга булышлык итә. Авыл ярында көн итүче кешеләр әлбәттә электрон вариантка караганда гәзитләрне кулда тотып укырга күнеккән. Авылдарда китапханасылар, почтальондар һәм авыл биләмәләре бергә эшләгән авылдарда подпискалар кыдау бара.
гәзит укучыларыбызга язылгандар өчен зур рәхмәт әйтәбез. Авыл халкы күбрәк гәзитте былай почта аша язылуга өстенлекте күбрәк бирә, чөнки электрон вариантта яшьтәр үз итә инде. Урындагы үҙем укучылар район басмалары менән генә сикләнмәй. Шулай ук Йәшлек, Киске Өфө, Атайсал, Башкортостан кеүек республика матбугатына ла өстенлек бирә. Хәзерге вакытта райондаштарыбыздың популяр яратып язылган гәзитләре Яшьлек, Башкортостан, Киске Өфө, Вакыт Урал, Бөек Ватан һугышы ветераннарына һәм беренче һәм икенче төркем инвалидларына ташламалар каралган. Тагы 3 декабрьдән 13-нә тиклем бөтә Рәсәй матбугатка язылу декада үтәсәк. Декада сиктәрендә халыкка ярай хук, арзан хакка язылу мөмкинлеге буласак. Теманы дәвам итеп, ошо көндәрдә каланың 4-нче лицейында урта класс укучылары өчен почта, китапхана һәм редакция хезмәткәрләре менән очрашу үтте. Сарала гәзит-журналларның кеше кулына барып иткәнсе нинди юл үтүе, кая басмалар кызыклы нәшер ителә кеүек сорауларга җавап бирелде. Тагы ла элекке гәзит-журналларның атамалары, истәлеге һәм дә күләме турында ла мәгълүматлар булды. Укучыларның да килгән кунакларга сораулары күп булды. Оештырылган сара концерт номерлары менән үрелеп барды. Бозда хак булыгыз. Язлы көзле осырда бозга ышанып, үз гомерен хәвеф астына куючылар аз түгел. Әле боз катламы ныклап катып та өлгермәгән, елга күлдәрдә балык кармакларга яратучылар бихисап. Кызганыска тап ошо осырда бәхетһез осрактар еш күзәтелә. Ноябрьдән декабрьгә тиклем, ягъни ныклы һавыктар башлангансы, көзге боз юка була. Әле уның калынлыгы ни бары 10 см тирәһе. Әленән-әле зәңгәр экрандан был хакта еш кына иткәртеп торһалар да, кешеләр боз аша йөрергә, балык кармакларга хатта машина менән идара итүдән баш тартмай. Бигрәк тә балыкчылар үз комарыннан баш тарта алмаймы, кызыклы кәсептән тыелмай, хатта хәвеф яныганын да онытып китә. Если вы рыболов, необходимо хорошо знать водоем, избранный для рыбалки, толщину льда, в каком месте находитесь, есть ли у вас люди рядом, чтобы вдруг позвать на помощь. Гел булмай бер була ти халык мәкале. Яраткан шөгыль казага әйләнмәһен өчен балыкчыларда ла, кешеләрдә лә хак булырга сакырабыз. Һауга сумып сыгып котылһаң ярай да һуң. Һәлак булу хәвефе югары. Сәхнә тормышында кайнап, Бөрьян районында яшәүсе безнең сираттагы героебыз бар булмышы менән сәнгать кешеһе. Баянда ла, гармонда ла оста уйнаган катын-кыз, һүз остаһы Гүзәл Сырлыбаева тауган ягының данын Бәтен районында гына түгел, хәзер инде бар республикала таныта. Бала сактан йөрмөнгә маһир, биргә яраткан кыз бүген дә сәхнә түреннән төшмәй. Мәктәп стеналарында ук үз әрһезлеге менән Баян, уңына ниһә гармонда уйнарга өйрәнгәс, тамам артист булу теләге уны сәнгать Стәрлетамак училищеһына илтә. Шул елдардан алып Гүзәл Сырлыбаева сәнгатьтән аерылмай. Мәктәптә музыка укытучысы булып эшләгән осырда һәләтле балаларны үз канаты астына яп сәхнәгә сыгыра, мәдәният дөньяһына һөю тәрбияләй. Укучыларының күбеһе лә уның юлын хайлай. Хәзер инде өстел хаклы ялда булһа ла, тормышын сәхнәһе күз алдына килтермәй. Видео etmeyim indi. İsmim Mediyata, pensiyaga çıktım. Pensiya alamın хәзер 3-нче ел. Хәзер укытучылар коллективы менән моны хәзер мәктәптең 2 елын үткәргә йөрибез. Шуның хымак әйберләрдән ситтә калмаска тырышам. Өйдә ятып мөкләнмәскә тырышам, йөреп ятам. Йыр бию менән генә сикләнмәй, шулай кубайырдар, мөнәҗәттәр, хикәяләр язарга ла өлгерә. Тормыш барыгы ла һин уйлаганса килеп сыкмай шул. Төрле һынаудар аша үтәргә лә туры килә уга. Тап шул авыр сакта үзенең кисерештәрен ак кагыз битенә төшерә. Минең кисергәннәрем бик күп булды. Фаҗигале кисерештәр. Шуның өчен дә кайһы кеше кулына шешә ала, кайһы кеше кулына каләм ала бит инде. Менә мен шул икенче юлда хайланым. Героебыз тормыш авырлыктарына зарланып ултырмай. 6 тиҫтәгә якынлашһа ла, яшьтәр менән уртак тел табып, артабан иҗат итүен дәвам итә. Төрле һынаудар үткәнгән икән инде, уның һәрбер әсәрләнеп тыңлайһың. Ул шул ук вакытта бик матур йырлай да, ул авыл көйҙәрен шундай халыкка еткереп башкара. Вакыйгаларга бай тормыш һәм сагыу иҗат юлы үтеп, Бөрьянның лаеклы кызы булган Гүзәл Сырлыбаевага артабанда уңыштар, яңанан-яңа асыштар юлдаш булуын теләргә кала. Синоптиктар хәбәр итүенсә, 25 ноябрьдә көндез 3 градус халкын, төндә айдатканда 6-11 градус һуык. Урыны менән кар явасак, юлдарды еңелсә бозлау каплауы ихтимал. Ял көндәренә халкынса һава торышы күзаллана, явым төшем булмаячак.
Ушуның менән безнең бүгенге сыгарылыш тамам, ә безнең иҗади төркем һеҙгә уңышлы көндәр теләп хушлаша, һау булыгыз.